консерваторияда берничә ел инде татар музыкасы кафедрасы бар. Ә менә бу ел әле яңа гына татар башкару традицияларын саклау, аларның осталыгы кафедрасы ачылды. Киләчәктә алар башкаручылар булачаклар һәм укытучылар да булырга дип ният итәбез. Уйлыйбыз. Алар менә мин сезгә күрсәтмәкче булам, нинди уен коралларында уйныйлар соң. Гармон турында без барыбыз да беләбез инде, тальянда уйнарга уйныйлар. Аннарысын безнең халкыбызда хәзер бик киң таралган курай, тынлы уен коралларыннан сорнай, кубызда да уйнарга өйрәнәләр. Ләкин без шушы әле хәзер халыкта киң таралган, хәзер халык көн саен халык арасында очраша торган уен кораллары белән генә канәгатьләнмибез. Шуңа күрә бездә бик күп эзләнүчләре дә бар. Менә шуларның берсе үзебезнең халкыбызның кыллы уен коралларын дөньяга китерү, аларны пропагандалау, популярлаштыру һәм аларны камилләштерү эше. Менә шуның белән без кафедрада үзебезнең сазны алып кайтып, бу безнең Тукайыбыз шигырьләрендә мактап җырлаган халкыбызның яраткан уен коралларының берсе саз.